Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле туғандар, хөрмәтле телевизор ҡараусылар. Бәләбәй ҡалҡыулығы борон-борондан башҡорт теленең уртаһы булған. Алтын Урда дәүре, Нуғай ханлығы ҡыҫымдары, ҡаҙаҡ ҡалмыҡ барымталарынан йонсоған башҡорт ырыуҙары 1554 йылда рус дәүләтенә ҡушыла. Батша хөкүмәте тарафынан башҡорт ерҙәрен колонизациялау башлана. Халыҡ бер-бер артлы яуға күтәрелә һәм ҡанға батырып ҡырыла. Ошондай ҡырғындар үткән башҡорт ерҙәренә күскенселәр ябырыла. Миңзәлә, Ырымбур, Бөгөлмә өйәҙенән, Волга, Ҡама йылғалары буйынан төркөм-төркөм халыҡ күсенә. Төрлө яуҙан ҡасҡан, йәки батша хөкүмәте тарафынан ҡыҫырыҡланған башҡорттар да килеп ултыра башлай. 1735-1740 йылдарҙағы Аҡай батыр яуҙары баттырылғас, каратель ғәскәрҙәре башлығы Кириллов әбей батшаға былай тип яҙа. Дим йылғаһы буйында 100 ауыл яндырылды. Башҡорттар астан ҡырыла. Ҡабат баш күтәрмәҫтәр. Ҡот-осҡос ҡыйралыштар кисергән боронғо ата-бабалары еренә Миңзәлә өйәҙенән һарайлы, йәки үҙҙәре әйтмешләй, сарайлы мең башҡорттары күсеп килә. Уларҙың Асылы күл буйындағы аҫаба ерҙәре был ваҡытта 40 мең ырыуына бирелгән була. Һарайлы йәки сарайлы меңдәр башҡорт припущенниктары исемен алып, Дим, өйәҙе буйындағы Айыт, Дүсән, Йылбулаҡтамаҡ ауылдарына, Мейәкә районындағы Елдәр, Шатмантамаҡ, Кәркәле, Баязит ауылына нигеҙ һала. Был хәлдәр 1750 йылдарда була. Бөгөн шул ауылдарҙың береһе Елдәр ауылы тарихына туҡталмаҡсыбыҙ. Миәкә районының башҡорт ауылдары. Миәкә районының Елдәр ауылына 1715 йылдарда Күл ил мең олоҫоноң аҫаба башҡорттары нигеҙ һала. Тәүге урам Иҫке Елдәр урамы булып ҡала. Сөнки аҙаҡ сарайлы мең башҡорттары менән килешеү нигеҙендә Яңы Елдәр урамы өҫтәлә. Ауыл атамаһы Елдархан исемле кеше исеме менән дә һәм климат үҙенсәлектәре менән дә бәйләп аңлатыла. Архивтардан эҙләнмәләрҙән соң шушы урында, менә безнең Жилдәр йылғасы бар, Жилдәр йылғасы, Өйәзе йылғасына суын ҡойған жердә, уже башҡорт ауылы, бындағы хәҙер әйтәбеҙ бит, вотчины башҡортларының бәләкәй генә ауылы булған. Әле дә безнең ауыл икегә бүленеп йөрөй ул. Иҫке Жилдәр бияғы Өйәзенең, тияғы Яңа Жилдәрҙе йөрөтәбеҙ. Теге яҡта хәҙер алар ҡушылып бөткән инде. Һаман да Яңа Жилдәрҙә яңадан килгәнерәк халыҡлар, яңараҡ халыҡлар. 1850 йылдарҙан башлап, 1850 йылларға хәтле бында йәшәгән күберәк мына шул беренче килгән халыҡ. Ревизский сказкада анда точно язылған башкиры припущенники дип. Иң беренче килеп ултырған мында башҡортлар. Бу башҡорт ауылы. Жилдәр ҙә шул жилдән ни дип китереп әйткәннәр инде. Жилд ауылы. 1354 йылғы ташлар бар зияратта. Берничә таш, беренче мәртәбә килеп ултырған, шул бер төлкә аларның язуларын әлеге безнеләр, алар танымыйлар, ул фарсы теле белән язылган. Менә фухы. Авыл фарсы телен төлкә минең әтигенә укыган аны. Безнең монда Өйәзе буйында булмаган. Монан йыраҡ түгел бер бояр бар иде, шул урында булган. Маллары гел монда төшә торган булгачтан Жилдәр исемле бабай монан да күсеп килгән.
Мына Шотман белән җилдәр арасында яр бар бит ана Өяз буенда. Шунда куыш корып яшәгәннәр. Шуннан күп аптырагачтан бу якка төшмәкче булганнар инде алар. Бу якка төшеп киткәннәр. Берсе киткән ислам ягына, берсе җилдәрдә калган. Мына шуннан таралган бабайлар инде алар. Җилдәр бабайлары. Ашылыкүл дип әтәйләр сөйләйләр, Ашылыкүлдән дип. Башкортлар килеп отырган. Башкортлар мал белән. Миякер районының Елдер авылына Күл илемен һәм Сарайлы ыруы башкортлары нигез алган. Елдер авылының халкы башкорт ихтилалдарында, Салават явында, Наполеонга каршы хугышта катнаша. 1866 елда авыл Бәләбәй өйәденең Елдер улысы үҙәге булып китә. Октябрь революцияһына тиклем 2 мәсете, мәдрәсәләре була. Халкы игенселек, малсылык менән шөгыльләнә, 4 һау тирмәне эшләй, оста тимерселәре була. 1917 елда авылда 340 йортта 2000-гә якын кеше яшәй. Елдер улысы башкорттары Бөгелмә өйәден Олы Башкортстанга кушуды талап итеп сыгыш яһай. Мин бик кызыксынучан әдәмим бәләкәй чакта. Әти мәрхүм мине бик ни кеше, сәләтле. Ул миңа сөйләдер инде. Мин кызыксынам, сораулар бирәм. Менә мин әле внукларыма та шулай. Алар миңа сораулар бирә, мин бер вакытта аларга төпле җавап бирмичә калдырган юк. Вот ул да миңа шулай сөйләдер. Менә шу тарихлар турында ул шулай әйтәдер. Ул уже теге минем картатайның атасын яхшы белгән кеше, шуның куласында үскән ул яңадан. Уже ул 1800 елларны туган кеше. Мин аны шәҗәрәгә яздырдым бит. Мин аны беләм аның туган елларында. Ул уже 1700 елларга хәтлек әйберләрне яхшы белгәндер дип уйлыйм. Вот, ул сөйләгән, без биләр нәселеннән дип, биләр затыннан дип. Мин аны биләрнең нәрсә икәнен белмидем. Ул нык зур, бай, абруйлы, грамоталы, состоятельный дип атала әле менә шундый кешеләр булган. Алар нык зур үзләренең влияниесен иметкәннәр, даже управление государством шундый кешеләр булганнар, биләр. Вот, ана Канзафар бик турында мин әтидән ишеткән бар. Елдер авылының бик бай музейын абруйлы укытучысы Сәхиулла Сәйфулла улы Хөсәенов оештыра. Авылның хугыштан үткәне, данлы хезмәт юлы, танылган ул кызларының исеме музейда урын алган. Туган як тарихын өйрәнү, республикала танылу алган легендар укытучысының Сәхиулла агай Хөсәеновтың авылдаштарына аманаты. Безнең авыл аша берничә мәртәбә каты бәрешләр үткән. Кызыллар да булган монда, аклар да кергән. Авыл халканы бик кызык итеп сөйли, ничек кайшып яткан аклардан, кызлардан да шул хәл булган. Ни, әлеге вакытта хәтлем балалар бакча эшләрендә или бер җир эшендә табалар мылтык өлешләреме, патроннармы, гильзалармы, кием өлешләреме, монда безгә музейга алып киләләр, безнең выставкалар ясыйбыз и дәресләрдә кулланырга тырышабыз. Балалар монда музейга килә, күрәләр и бик кызык үтә. Бабайлар сөйләү буенча, моны инде язып калган түгел. Минем үз кулагым белән ишетеп, анда магнитофонда яздырып алырга нык хәтерле бабай инде тегүче районда тегүчеләрне укытып, менә шул Миспромны оештырган бабай сөйләде. Шәрипов Мөхәммәтҗан бабай. Асылыкүлдән килеп, шушында урнашканнар. Ермат исемле кеше урнашкан беренче килеп дип, менә шулай дип сөйләгән. Шуннан Кем исемле? Ермат. Шулай дип тизеп, һәрбер буынны менә шулай әлеге көнгә хәтле шундай шуның улы дип сөйләдер инде. Тарихын белмәгәннең киләчәге юк дигән әйтем бар бит инде. Ул шулай була торгандыр инде. Киләчәккә омтылышы булган кеше тарих белән кызыксына. Бүгеннән сүнеп юкка чыга торган ул тарихта кирәкми аңа, киләчәге дә кирәкми. Бөек ватан һугышына Елдер авылынан 300-дан ашу ир-егет, шулар арасында 7 кыз китә. Каты яуҙарҙы үтеп, 7 кыз да исән ҡайта. Хәжәр Әйүпова, Роза Ғәбитова, Ямал Хәмидуллина,
Тәүзиха Әмиева, Рәхилә Ибраһимова, Суфия Табаева, Разия Шариповаларның яқты истәлеге авылда яшәй. Бөек Ватан һугышында яраланып кайтып вафат булган атаһының истәлегенә Рауил Валитов тау итәгенә карагайдар, нараттар ултырта. Тоғрылык һәм уңганлык үрнәге булган был урман бөтә авылды ямьләй. Елдәр авылы халкы борындан умартасылык менән шөгыльләнгән. Бүген Рәис Мөхәммәтшин Башкортстанда кортсылыкты үстерүдә зур эш алып бара. Ул бал кортын карауда фәнни юлларны хайлай, селекция буенча тәҗрибәләр үткәрә, башкорт тукымлы бөрьян бал кортын тарата. Җилләр авылына шу Волга, Кама буендан килеп утыручылардан кадәр кемдер яшәгән 1200-1300 елларында башка күчмә кабиләләр яшәгәннәр, уларның курганнары бар, авылдан еракта 1 километр, 2 километр. Потому что бу җилләр авылы урыны дүрт ягыннан да сулар килеп, шулай чишмәләр, бәләкәй елгалар килеп, шулай урманы да бар, суы да бар, тавы да бар. Шуңа авыл хуҗалыгы өчен элекке кабиләләр өчен бу уңайлы урын җилләр авылы. Йогын-Тирәдәге где-то 25 километр авыллар чагыштырганда самый элекке кабиләләр өчен уңайлы урын. Шуңа караганда исторически 1000 ел электә кеше бит үзелмәгән, берсе киткән, берсе килгән. Миякә районының Елдәр авылында Кулилемен һәм Сарайлымын ыруы башкортлары яшәй. Миякә ягында йондыз, басыян, батмус асаты пиретелгән башкорт орнаментлы баластар электән һугыла. Елдәр урта мәктәбе укучылары асалы балас өлгеләре менән бөтә Рәсәй халык иҗады конференцияларында катнаша. Уралбатыр һәм Заятүләк менән һыу эпостары буенча киездән һәм агастан картиналар эшләй. Бик күп укытучылар, галимдар, фән эшмәкәрләре, хәрбиләр биргән Елдәр авылы халкы. Тамырында Ил-Күлмең, Сарайлымың ырулары каны аккан мәшһүр ыру, зур тарихлы, киң карашлы, уңган халык яшәй бында. Авыл халкының тамгалары, бу тамгалар бөтенесе тарихи шын. Шыннылар тамгалар документлардан алынган. Мына буякта да бар. Ну безнең мең башкортларның битендә монсы символлары без, ораннар, тамгалары, кышлары, агачы имән. И мына шушы шәҗәрә бик зур булып чыкты. Аның мына истәге исемнәре 1795 елның ниннән Ревский Спасскан алынган беренче шул вакытта беренчерәк яшәгән кешеләр. Менә шушы алар нидән беренче линиясе, шуннан калганнары, аларның балалары 5 нәсел Ревский сказка 5-9 Ревский сказка буенча эшләгән документаль точно. Менә шушы ирләр, бу ирләр бөтенесе дә җилләр авылында яшәгән точно. Менә аларның күбесенең монда кем мулла, кем офицер язылып барганда үзем өчен әле нитәсе бар. Указной Габит мәсәлән, указной мулла дигән Садык Сагитов французларга 1812 елда сугышта катнашкан. Бик уңышлы, аның көмеш медаль бирелгән ул кешегә. Аның походный сотник ни булган, званиесе булган. 2 ел белән бу шәҗәрә ясалды. Менә өстәге ягы чисто документ буенча ясалса, аскы ягы без киләбез уже менә укучылар белән, авыл халкы белән җыеп киләбез, ниләрне кемнең баласы нитеп и тоташтырабыз. Килеп чыга менә 13-15 буынны шәҗәрә без. Миякә районының башкорт авылдары. Миякә районындагы башкорт авылдарына башлыса 1000 ыру халкы нигез халган. Меңдәр күп кабиләләрдән торган олы ыру. Бәләбәй калкулыгында Дим, Өйәде, Үршәк, Өйдөрәк елгалары буенда төпләнгән була улар. Башкортстан Рус дәүләтенә кушылгас, меңлеләр 11 тармакка бүленә. Яхак түләү, ер бүлешү, хәрби хезмәткә сакырылу өчен кирәк була бул. Бүгенге Миякә районына караган авылдарда Күл илемен, Ил-Күлмен, Харайлы яки Сарайлымын, Меркетмен ырыу башкорттары яшәй. Шул ук был районда
Тамян, Бөрген, Юрмый, Ғайнә башҡорттары ла һалған ауылдар бар. Һәм киләһе осрашыуҙа беҙ шул ауылдар тураһында һүҙебеҙҙе дауам итербеҙ. Ә хәҙергә туғандар, һау булығыҙ, киләһе осрашҡанға тиклем.